Яңа уку йылыннан старт алган Тату сыйныф серләре республика күләм конкурсының муниципаль этабы төгәлләнде. Бу атнада Саба урта мәктәбе базасында аның финал туры үтте. Районыбызның 5 зонасында җиңгән 5 мәктәп укучылары һәм ата-аналар комитеты иң тату сыйныф исеме өчен көрәште. Киренке бәйге Раилә Галявина күзәтүендә. Саба урта мәктәбе бүген укучылар әти-әниләр шау-шуына күмелгән. Мәктәп һәм гаилә бердәмлеге тәрбиянең төп асылы дигәндә, тату сыйныф серләре бәйгесе ачык мисал булып тора да инде. Уку елы белән бергә сентябрь аеннан старт алган бу зур чара әле бүгенгәчә дәвам итә. Башта ул район мәктәпләрендә үз сыйныфлары арасында узды, аннан берәр сыйныф сайлап алынып, зона турында катнашты. Нәтиҗәдә 5 зонадан 5 сыйныф финалга чыга. Район өчен муниципаль этап финалы шулай ук җаваплы булып тора. Бу финалга килгән командалар, алар инде бөтенесе дә җиңүче. Чөнки финалга чыгу ул үзе җиңү. Бүген монда бер җиңүч, бер русча әйткәндә победитель һәм ничә призер булачак? 4 призер булачак. Мин сезнең бүген барыгызга дагы ярышу түгел, күңелгә рәхәт бәйрәм булсын иде дип телим. Һәм сез бөтенегездән моннан канәгатьлек алып, хозурланып, канатланып, гаилә елын Татарстанда гаилә елы бит әле безнең, шуны истә тотып, без нинди матур, тату гаилә диеп, мәктәпләребезгә кире кайтып, гаиләләребезгә кире кайтып, матур гына яшәвегезне теләп калам. Бәйрәм белән сезне. Иң тату сыйныф коллективлары төп бәйге башланып киткәнче сәхнәгә күтәрелеп үзләрен күрсәттеләр. Бүген биредә Саба гимназиясе, Шәмәрдән лицейы, Олы Кибәче, Юлбат, Шикши мәктәпләренең әти-әниләр комитетлары чыгыш ясаячак. Аларны исә Мәгариф идарәсе, районның башка тармак хезмәткәрләрен туплаган жюри комиссиясе бәяләячәк. Беренче бирем безнең күңелле тату сыйныф визит карточкасы. Шагылау, ішкі матурлық, күңелләрнең фарқанаты, дуслык, татулык, без бер җирдән, без бер илдән, без бер галәмнән, без көчлеләр, бердән тату, дус яшәгәндә. Сыйныфлар 5 минут эчендә үзләренең уку, дуслык, бердәмлек серләре белән бүлештеләр. Шушы бәйгегә әзерлек безне тагын да якынайтты ди Шикшидән Алисә Сабирҗанова. Балалар дигәндә әтиләр дә бердәм катнашкан. Без Шикши төп мәктәбеннән булабыз. Сентябрьдән бирле шушы конкурска әзерләнеп киләбез. Бу конкурска катнашуыбызга бик шат. Тәкъдим белдерүгә балалар иң беренче булып 8нче класс балалары апайларына апай без катнашык дип, бердәмлектә безнең көч дип, шулай итеп катнашып йөрделәр. Бер конкурста без үзебез уңыш яуладык. Аллага шөкер, без моңа бик шат. Бүгенге көндә дә Алла бирсә уңышка ирешербез дип көтеп калабыз. Безнең серебез татулыкта, безнең серебез бердәмлектә, безнең серебез ярдәм итүдә. Юлбат төп мәктәбенең әти-әниләр комитеты да финал турына узулары белән шексез горурланалар. 9 укучылы бу сыйныфны шулай әзерләүдә укытучыларына рәхмәтле алар. Төрле милләт вәкилләрен берләштерүләре белән дә аерылып тордылар. Иң беренче чиратта безнең сыйныфыбызның ничек бердәм икәнен күрсәтә, дус, тату икәнен күрсәтә, һәм менә шушы бәйрәмнәр күбрәк оештырылсын безнең район тирәсендә дип әйтәсем килә инде. Чөнки менә дөресен дә өйдән чыгып китү, өйдән чыгып менә шушындый атмосферада катнашып кайту үзе бер рәхәтлек инде ул. Без бүген тәкъдим итәбез шәп кәеф, иң мөһиме бездән шәп кәеф, матур елмаюлар, ачык чыгыш, әлбәттә инде һәм татулык серләрен, иң мөһиме татулык серләрен күрсәтәбез. Безнең укытучыбыз Рәмзия Габдрафовна, ул безне дуслыкка, татулыкка, бергә яшәргә, булышырга өйрәтә. Без бу бәйгедә катнашкач, бигрәк тә дуслашыбрак киттек. Бүген дәрес булмый. Нәрсә? Ура! Әмма моңа шатланырга кирәкми. Сез хәзер барыгыз да
иң дус сыйныф 1.0 компьютер уенына эләктегез. Әйе, заман белән укыту юнәлешләре дә яңара. Балаларның да аралашу, аңлашу терминнары үзгәрә. Кибәчелеләр үз чыгышларында моңа зур басып ясадылар. Нинди генә очрак булмасын, белем илендә җитәкләп баручы, төп ярдәмче һәм ышаныч укытучы булып кала. Нинди генә очрак булмасын, нинди генә вакыт булмасын, мин сезгә һәр вакыт, һәр кайчан ышанам. Ватан пәрвәрлек, илнең лаеклы ул кызлары булып тәрбияләнү мәктәпнең дә, гаиләнең дә өлеше керә торган зур хезмәт. Жюри бәя биргәндә чыгышларда бу теманың яктыртылуына игътибар итте. Шәмәрдәнләр башкарган патриотик җырлар көчле алкышларга күмелде. Мы дети России! Мы внуки России! Нам в будущем жить и творить! Мы сердце России! Мы голос России! Мы рождены для России жить! Что нам помогает быть вместе? Наш девиз быть честным и благородным, быть патриотом своей страны! Гимназиялеләр ватан темасына айруча якын килеп, бүгенге көндә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы туганы белән элемтә булдырып, сценарийларын тагын да эчтәлекле иткәннәр. Бу сәламне зал дулкынланып кабул итте. Огромное спасибо вам за вашу поддержку, за вашу помощь. Мы это ценим. Вместе мы сила. Победа будет за нами. Biz gimnaziyadan biz bek uzoq әзерләндек. Һәр көн без репетицияларга йөрдек. Җиңер өчен бу конкурста. Безнең командада 12 кеше бар. Без бик uzoq әзерләндек. Җырлыйбыз, биебез. Безнең конкурста әниләр дә, әтиләр дә катнаша, балалар да катнаша. Соба гимназиясы, без бергә, без көчле. Укучыларның да, укытучыларның да, әти-әниләрнең дә һәр кайсының җиңүгә теләге көчле иде. Алар финалга үтүләре белән дә инде җиңүчеләр икәнен беләләр. Ә менә төп җиңүчегә тагын да зур максатлар куела шул. Әлеге җиңүче команда безнең районыбыздан республикада яклаячак. Бу безнең 26 январь көнне безнең Саба, Кукмара, Балташ, Әтнә, Арча зонасы нәкъ менә Сабада үтәчәк. Һәм шушы зонада инде бүген җиңгән команда безнең районыбызның данын яклаячак. Әлеге конкурс безнең әти-әни, мәктәп, укучы менә шушы эш пишмакны тагын да берләштерү, дуслаштыру, аларның бергә кулга-кул тотынып эшләвен тормышка ашыра дип әйтәсе килә. Аларның инде чынлап та бер-берсен аңлап, әти-әниләрнең дә мәктәп тормышында кайнап, шундый матур гына нәтиҗәле эшчәнлеккә китерә дип әйтәсебез килә. Бәйгенең икенче турында мәктәпләр бөек сугыш, бөек җиңү дип аталган иҗади биремне үтәделәр. Канкойгыч сугышлар турында онытырга безнең хакыбыз юк. Шуңа чыгышлар да илебез азатлыгы өчен үз көчләрен, гомерләрен кызганмаган ватан сакчыларына, Әфганстанда һәм Чечняда гомерләрен аямаган батырлар истәлегенә, бүгенге көндә махсус операция кысаларында хәрби бурычларын намус белән үтәгән солдатларга, офицерларга багышланды. Барлык нәтиҗәләр кушылып, төп җиңүче ачыкланды. Ул Шәмәрдән лицее әти-әниләр комитеты булды. Район данын 26 гыйнвар көнне республика зона турында алар яклаячак.